Исәнмісіз эфирда жұмға күн яңалықлар студияда Роза Хабибулина Олғатова төп темалар турында. Су құйылары күзгі яңғырны ағызып үлгермей, проблема нешік хәл ителә? Алгебра фәні әсбабы авторы Шоллыда педагогия университетында оқытушылар үшін семинар үтә. Юлларда су жиылған узарлық түгел кешегі яңғырдан соң редакцияның қойнар әлемтә телефонына мұндай хабарлар көп келді. Қойбір ливневкалар яңғыр суын тиешінше ағыза олмаған. Кешке яқта біздің ижат түркімін жеңінің 40 елдігі ұрамы 88 адресі бойынша шақырдылар. Лагуна гараж кооперативі алдында зор күл жиылған еді. Теміні Рима Ахметова дәуам ете. Гараж кооператив алдында мындай көрініш яңғыр яуған сайын бола, су ағып кетмейшін ке борында ливневка жоқ. Кооператив рейсі Вячеслав Абросев су жиылған сайын канализация люгін ашып, аны ағызып жіберге мәжбүр. Әмма бұл көргенімізше бек жеңіл түгіл. Кеше ол қапқашыны 20 минутлап іздеді. Погнали! До ремонтных работ здесь у меня колодец был, существовал. Вся вода уходила через него. Но, видать, проектировщики не смогли этот учесть вариант и оставили нас без канализации ливневой. Рейс сөзлеріне қарағанда, ол енді бұл сұрау білен хакиметінің транспорт бөлігіне мұражағат етіп қараған, әмі жауап алмаған. Берге 200 кіші машина қойы, жеулер керек. Олар бұл орынны Ирактан әйленіп ұзарға мәжбүр. Пешеходам сложно пройти, все обходят далеко. Обход делают. Не знаю, как мы завтра с работы пойдем. Только лодку нужно вызывать здесь и больше ничего. Бүгін біз Камдар строй трестіне мұражағат еттік. Олар бұл орынны барып қараға вәғда берділер. После дождей, которые были в процессе строительства, вода на проезжей части не стояла нигде. Выйдем на местность и посмотрим. Кешекеш яңғыр суы 52-ші комплекстағы Форд диалог ортында да жиылған еді. Автомобиль юлы бүтінлей көрінмей. Әбу Деңгіз 3-ші поликлиника қаршында Вахитов проспектінен Мәскеу проспектіна бұрылған шатты. Жеулер юлы су астында қалған. Шонлықтан халық юл қағидасын бұза, тиеш болмаған орыннан йөрей. Мында резина сапагисіз еш көтіп болмай, машиналар әне некалары шешіретіп кетелер. Олардың даже тәгәрмешлері көмілі. Из кеткеш бұл нәрсе боладыр, білмейм, бірінші тапқыр көрем мұнда хикметіне. Шуңа көре ердем етулерін сұрайбыз. Бүтін кішілер шылай интегіп йөрей мұнда. 50 қойлардан километр ярымнан урап йөрейбіз, юлны арқылы шығар үшін. Камдар строй дәрісі вәкілі бұл ішрақны төбендегіше аңлатты. Я проезжал, там минимальный уклон и проезжей части, ливневка стоит, ливневка там рабочая. Здесь вопросов к этому не было. Біз бұл су басу ішрақларын өз контроль бізге алабыз. Рима Ахметова, Ленар Султанов, Яңалықлар. 30 һәм 31 октябрьдә Йоршалы тимер юл вокзалының бірінші платформасында шәһәр халқы һәм қонақлары үшін күшмә күргәзмә лекция комплексы эшләячәк. Вагоннарда Россияда тимер юллар үсеше тарихы турында бірінші паровозлардан алып, сапсан тиз йөрүшле поездларга кадәр сөйләүче махсус экспозиция урнаштырыла. Айрым вагоннарда тимер юл техникасының төрле чордагы хәрәкәттәге составлары һәм макетлары күрсәтелә. Үлчәү комплекслары, йөк электровозлары, рельс автобуслары, 2 катлы вагоннар һәм магистраль газ турбовозлар макетлары. Кунаклар махсус укыту тренажерларында үзләрен машина йөртүче яки КАМАЗ шоферы итеп туя алачаклар. Мәктәп укучыларына, студентларга, пенсионерларга, Бөек Ватан сугышында катнашучыларга һәм ветераннарга керү ирекле. Йоршалы педагогия университетында 21-ші ғасырда Россия математика білімі деп аталған халықара семинар уза. Россияда ол 37 ел рәттән үткәрелә, аны ел сайын төрле шәһәрләрдә оештыралар. Бүген Шоллы дәүләт педагогика университетында пленар утырыш узды. Анда математика һәм информатика укытучылары, шулай ук югары уку йорты студентлары катнашты. Семинарның җитәкчесе, атказанган фән эшлеклесе, югары сыйныф укучылары өчен алгебра буенча дәреслекләр авторы Александр Марткович булды. Докладларны тыңларга һәм аралашырга бөтен ил буенча математика һәм информатика укытучылары җыелды. Педагогика университетында шулай ук Азербайҗан һәм Таджикстан белгечләре дә килгән. Видео элемтә режимында Франциядән килгән профессор да чыгыш ясады. Гомумән алганда чара бик жанлы уза дип билгеләп үтте семинар җитәкчесе. Вчера у нас были и лекции для студентов до открытия семинара. И вот мой семинар для учительской аудитории, где было больше 100 человек. И вот судя по той аудитории, судя по тому вниманию, по тем вопросам, какие они задают, по тому, как они относятся, ну, скажем, к той линии, которую я реализую, но мне вчерашняя аудитория очень понравилась. Вот.
контакт установился с ними с первой же минуты. И хорошая, приветливая аудитория – это лицо города. Семинар кысаларында математика окытуда ең бір шыған мәселелер хакында фикер алыштылар. Кайбер катнашучылар халык ара масштабтагы чарага ел сайын барырга тырыша. Такие мероприятия нам важны для того, чтобы поднять авторитет математической науки и для того, чтобы мы приобщаем к науке также наших студентов на математическом факультете. И, соответственно, пригласили их тоже сегодня на этот семинар. И учителей математики школ нашего города и республики Татарстан. Катнашучылар өчен шулай ук робототехника буенча махсус күргәзмә оештырылды. 27 октябрь семинарның йомгаклау көне. Гүзәл Габдуллин, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер реклама мәгълүматы Удмуртия күргәзмә үзәгенең бөтен Россия ярминкәсенә бардыгыз мәгълүм. Ашыгыгыз танылган ярминкә Чаллыда тагын 2 көн булачак. Бу елы ярминкәдә катнашучылар шәһәрдәшләрне нинди товарлар белән җәлеп итә? Алдагы сюжетыбызда карагыз. Ярминкәдә 100дән артык эшмәкәр Удмуртиядан фермер хуҗалыклары үз продукцияларын тәкъдим итте. Бирдә ит һәм балык продукциясе Абхаз сырларының күп төрләре бар. Мы очень часто привозим мацони, рассольные сыры, наши абхазские из Кавказа. Ярминкәдә һәркем күңеленә шаган әйбер сатып алу мөмкинлегенә ия. Мисал өчен шәһәрдәшләр бик теләп десертлар ала. Табигый мармелад бик популяр. Изготовлен на основе пектина с добавлением свежих ягод, фруктов, орехов. Также есть специфические вкусы с корнем имбиря, с апельсин с красным перцем, сосновой шишкой. Ярминкә шәһәрдәшләрне төрле яшьтәгеләр өчен матур һәм үзенчәлекле киемнәр белән дә куандыра. Трикотаж на меху, очень теплая ткань, не требующая оверлога, ведет себя как термобелье. Күпләргә ярминкә ошый, алар биргә кат-кат килә. Мармеладлар алабыз, шәйләр алабыз, иң әйбәте инде. Килсеннәр гел, без көтеп торабыз аларны. Сатып алучылар призлар уйнатуда да катнаша ала. Ашыгыз 32-нче комплекстан ерак түгел Мегастрой гипермаркеты янында ярминкә атна ахырына кадәр эшли. Иртәгә шәһәрдәшләр татар телендә диктант язачак. Чаллы татарча диктант дип исемләнгән бөтен Россия акциясына кушыла. Телне белү дәрәҗәсен тикшереп карау мөмкинлегенә һәркем ия. Диктант язу Чаллыда 3 урында оештырыла. Шәһәрдәшләрне 2-нче гимназия, 4-нче мәктәп, Шулман проспектында урнашкан Эврика мәдәният үзәге кабул итәчәк. Диктант язу көндезге сәгать 1дә башлана. Текст өчен Гаяз Исхакыйның күз әсәре сайлап алынган. Аны танылган сүз осталары, артистлар, язучылар әйтеп яздырачак. Диктантны онлайн язуда мөмкин. Кыш җитәргә 1 ай вакыт калып бара, димәк, җылы киемнәр әзерләргә вакыт. Чаллыга өске киемнәр ярминкәсе килде. Биредә куртка һәм пуховикларның 3000ннән артык төре тәкъдим ителә. Үз киемнәре ярминкәсендә куртка һәм пуховикларның көзге, кышкы коллекциясе тәкъдим ителә. Модельләр да, төсләр дә төрле, сатып алучылар битараф калмаячак. Барлык курткалар сыйфатлы тукымалардан, заманча җайланмаларда тегелә. У нас более 3000 моделей курток и пуховиков, мужских и женских. Размерный ряд от 42 по 72. А самое главное, это наша цена. Цена от производителя. Любая осенняя курточка у нас стоит 3500 рублей, а теплая зимняя всего лишь 4500 рублей. Курткаларның синтепон белән генә түгел, дөя йоны, тинсулейт, биомамык белән тутырылганнары да бар. Алар суык якларда яшәүчеләр өчен кием теккәндә кулланыла. Шәһәрдәшләр ярминкәне бәйләп өлгерде инде. Такая цена, можно сказать, даром. Ассортимент очень большой, выбор большой, очень большой. Поэтому сейчас выберем что-нибудь для себя. Пришли, вот купили с женой вдвоем зимние куртки. Зима на носу. Качество хорошее, нам понравилось, цены тоже приемлемые, вообще хорошие. Ярминкә 18 октябрьдән 4 ноябрьгә кадәр Экспо Кама күргәзмә үзәгендә дәвам итә. Сатып алучыларны Мәскәү проспекты 140Б адресы буенча көтәләр. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Бүгенге гәмнәшләр алдагы ялларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Пора утепляться. Шубы, дубленки, головные уборы. Отличное качество и разумные цены. Мир меха в выставочном центре Экспо Кама. С 23 по 28 октября. Спешите! Только 4 дня в магазине «Светофор» перед Бровецким мостом. Очень выгодная цена. Мясо свинины на кости всего за 178,90. «Светофор».
Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б.